Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulillahi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz Aleyhisselam Allah Teala'dan жеткирилген сөзләрне, ягъни кудси хадис дип атала, шулардан берсе Аллаһ Тәгаләнең сүзен җиткерә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә болай ди: Ана гинда занни габди би фалязунну би маша. Ягъни мин колымның ничек минем турында уйлаган булса, шундый булам ди. Аллаһ Тәгалә әйтә. Минем турында хәерлесен уйлагыз. Ягъни теләгәнчә уйлагыз ди. Әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә юмарт, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә раззак дип уйлыйбыз икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә юмартлыгы белән ризыкландыра безне иншаллаһ Тәгалә. Әгәр дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә саран, ул каты дип уйлыйбыз икән, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә карата каты булыр. Саран булыр. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең валиллаһил асмаил хусна ди. Коръәни Кәримдә бөтен матур исемнәр Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнеке. Шул исемнәр белән искә алыгыз Аллаһыны ди. Һәм Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең ярлыкавын, гөнаһларыгызны гафу итүен сораса, теләсәгез, Аллаһ Тәгалә турында ул гаффар, ул гафу итүче, ул тәүбәләрне кабул итүче дип уйлагыз ди. Һәм шушындый уйлар, фикерләрдә булсагыз, Аллаһ Тәгалә һичшиксез сезне гафу итәр, һичшиксез сезгә рәхмәтен иңдерер. Чөнки тагын бер шушы хәдисе бар. Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләнең кудси хәдисе, Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләдән ишетелә торган безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва җиткергән рәхмәти сабикат гадаби, ягъни минем рәхмәтем ачуымнан алдан килә ди. Ягъни башта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте килә адәм баласына. Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең ачуы кайчан килә? Рәхмәте аның киңрәк ачуына карата. Газабына карата да Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киңрәк. Коръәни Кәримдә дә Аллаһ Субханаһу Тәгалә нәрсә ди? Әнә ла тaqнату мин рахматилlah. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтеннән өмет кисмәгез ди. Бер генә зат бу дөньяда өметсез, ул да булса шайтан ләгънәтуллаһи галәйһи. Аның өмете юк. Әмма безнең өметебез бар. Нинди генә гөнаһлар кылсак та, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә бер дога безгә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтә. Аллаһ Тәгалә безне гафу итә дип әйтә. Бер догасы бар. Аллаһумма рахматука әүсаа мин зунуби дип. Ягъни синең рәхмәтең минем гөнаһларымнан киң, я Раббым. Гөнаһларымны син гафу итүче. Мин бәндәчелек белән, наданлык белән шушыны кылам. Чөнки син миңа акыл бирсәң дә, тән белән нәфесне бирдең дип мөрәҗәгать итәбез Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә. Әнә шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва әйткән бер хәдисендә коллар Кыямәт мәйданында җыелгач, берсенә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтер, бар, сез хәзер җәһәннәмлек булдың дигәч, шуннан шул вакытта әкрен генә башын иеп китәр ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сөйли моны. Бераз киткәннән соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә әйтер, туктатыгыз, кире китерегез ди. Кире китерәләр дә, мин синең нәрсә уйлаганыңны, нәрсә хис иткәнеңне белдем, ди. Дөньяда да шуны уйлыйдыр идең, хәзер дә шуны хис иттең, уйладың, ди Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы кулга. Ягъни, әй Раббым, бу дөньяга син мине яраттың да, үзеңнең пәйгамбәрең аша Коръәнеңне иңдереп, шул Коръәнгә иман китергән идем. Синең, сиңа иман китердем, Коръәнгә иман китердем, Пәйгамбәр саллаллаһу Расуллаһны һәрвакытта хөрмәтләп йөргән идем. Ләкин бәндәчелек, наданлыгым белән, зәгыйфьлегем белән гөнаһ кылдым. Я Раббым, синең бер бераз гына рәхмәтең юкмыни соң мине шушы гөнаһларымны гафу итәргә дип хис иттең ди. Гөнаһларымны гафу итәрлек рәхмәтең киң дип миңа сөйлидер. Коръәнең дә шуны сөйлидер. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи дә шуны сөйләде. Рәхмәте киң Аллаһ Тәгаләнең. Рәхмәтүкә әүсәгъ мин зунуби дип әнә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте гөнаһлардан киң, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте җирләрне, күкләрне чолгап алган. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән бер өлеш рәхмәте белән бу дөнья яшәтелә. Бу дөньяга бөтен нәрсә китерелгән. Бу дөньяда бөтен нәрсә ризыклана. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән, рәхим шәфкате белән мин мөселманнар да гафу ителәчәк. Я Раббым, миңа бер шушы бер рәхмәтеңне җиткерә алмассың микән, миннән шуны кызганырсың микән дип хис иттең, ди Аллаһ Тәгалә. Менә шуңа күрә, аңлаганга күрә мин аны гафу иттем, ди. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте киң, Аллаһ Тәгалә нинди генә гөнаһ кылса да, кеше ихластан тәүбә кылса, шушы гөнаһына Аллаһ Субхана ва Тәгалә аны гафу итүенә ышанган кеше, әлбәттә, әнә минем ди колым минем турыда ничек уйлый, мин шундый рәвештә аның каршында булам ди. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә Раззак, Аллаһ Тәгалә безгә ризыкландыручы, Аллаһ Субхана Тәгалә Галим, ул бөтен нәрсәне күреп торучы, Аллаһ Тәгалә Гафун, Гаффарун, Аллаһ Субхана Тәгалә гафуларны гафу итүче, гөнаһларны гафу итүче, Аллаһ Субхана Тәгалә тәүбәләрне Әт-Тәввабур Рахим дигән шушы исемнәре белән Аллаһ Тәгаләне һәрдаим уйлап торасың икән, ул шундый дип уйлыйсың икән, шундый рәвештә кыямәттә сиңа каршыңа килеп басачак Аллаһ Субхана Тәгалә. Яки үзенең каршысына китереп бастырып, шундый рәвештә булачаксың. Аллаһ Тәгалә әдәпле, әхлаклыларны ярата дип уйлап йөрсәк, Аллаһ Субхана Тәгалә гыйбадәт кылучыларны ярата, аларга аларга мәхәббәт тота, аларны сөя дип уйлап йөрсәк, шушы әдәпле, әхлаклы булсак, гыйбадәттә булсак, Аллаһ Субхана Тәгалә әлбәттә шундый рәвештә була. Үзенә якынайта. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы үзенең мәгъфирәте белән, гафу итүе белән, нинди генә гөнаһ эшләсәм дә мин тәүбә кылсам, Шул гөнаһны эшләмәскә тырышсам, шунардан читләшергә тырышсам, көчем җиткәнче, Аллаһ Тәгалә мине һичшиксез гафу итә дип шулай фикер йөртеп йөрибез икән, һичшиксез Аллаһ Тәгалә мин шундый булам ди, мин сезне гафу итәм ди. Сез минем турында ничек уйлыйсыз, мин шундый. Начар дип уйласагыз, мин сезгә карата начар булам ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Яхшы дип уйласагыз, мин сезгә карата яхшы булам ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Кайбер кешеләр әйтәләр Аллаһы Тәгаләгә карата, Менә инде дога да кылдым, мине онытты инде, ди, тәүбә әстәгъфирулла. Аллаһы Тәгалә беребезне дә онытмый. Кыямәт көнендә вә куллухум яътуна илаллаһи фардан ди. Һәрберегез аерым-аерым киләчәксез, кыямәт көнендә һәрберегезне аерым-аерым хөкем итәм ди. Бер гөрухны, бер толпаны җыйды да, бөтенесенә бер кләймә сукты да, бөтенесенә дә бер табличка элде дә, шулай ыргытты, җә җәннәткә кертте, җә җәһәннәмгә кертте түгел, аерым-аерым һәрберебезне дә. Бөтен гамәлләрең мискаль зәррә кадәр хәйрәтең булса, изгелегең булса, Аллаһ Субхана Тәгалә яшереп калдырмаячак. Мискаль зәррә, тузан бөртеге кадәрек бер начарлыгың булса да аны күрсәтәчәк. Һәрберсендә, һәрбер кешенең аерым-аерым. Шуңа күрә хәерле әнә мин ди, гыйндә занни габди би. Ягъни мин шушы колымның ничек минем турында уй-фикер йөрткән булса, шундый булам ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әйтә. Шуңа күрә гел хәерле уйлагыз, гел хәерле эшләрдә булыгыз. Уйлаган вакытта хәерлесен уйлагыз да, шул уйлаган юлыгызда булыгыз ди. Аллаһ Субхана Тәгалә әнә әс-сабур, ул сабыр. Ул бөтен ниләрдә сабыр була, безнең гөнаһларыбызга да сабыр кылып карап тора Аллаһ Субхана Тәгалә. Шуны көтеп тора. Тәүбә кылмаслар микән ди. Менә хәзер Аллаһ Субхана Тәгаләнең ае, Рәҗәб ае. Рәҗәб ае нәрсәсе белән хәерле? Бу айда кылган изге гамәлләребез әкрен-әкрен безне Шәгъбанга кертә, Пәйгамбәребез саллаллаһу шәфәгатенә китерә. Шушы айда, Рәҗәб айда бик күп, бик күп Коръәннәр белән. Булдыра алсак, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, һичшиксез, бары тик Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен, бер нәрсә башка бер нәрсәне өмет итмичә, Аллаһ Тәгалә риза булсын дип кенә өметләнеп намазларыбызны, риза булсын иде дип кенә Коръәннәребезне, риза булсын иде дип кенә тәһлилләребезне, тәсбихларыбызны, изге гамәлләребезне кылырга тиеш, укырга тиеш булабыз. Шушының бәрабәрендә Аллаһ Тәгалә ничек карар икән минем бу гамәлемә? Кыямәт көндә бит җавап бирәсе бар дип уйлап йөрергә кирәк. Ашаган вакытта бисмилланы әйтмичә ашасам, Аллаһ Тәгалә ничек кабул итер икән? Әнә чалган терлекләр турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтә: "Ман лагала валидайхи ва забаха лигайрилла лаган Аллаһ." Кем дә кем әти-әнисенә рәнҗетеп, әти-әнисенә бер ләгънәт әйттисә, һәм шулай ук терлеген бисмилласыз чалды исә, Аллаһ Тәгалә бу кешене ләгънәт кыла ди. Димәк, син бисмилла белән ашасаң, Аллаһ Субхана Тәгалә синнән риза була. Бисмилласыз ашасаң, Аллаһ Тәгалә синнән риза булмый. Хәтта бисмилласыз чалган ризыкны, э, чалган хайванга ләгънәт кыла ди, ләгънә Аллаһ ди. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейһи әйтә. Шуннан чыгып, Аллаһ Субхана Тәгалә риза булсын. Аллаһ Субхана Тәгалә миннән кабул итсен. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы кылган гыйбадәтләремне һәрберсен һәрберсен миннән кабул итәчәк һәм миңа үзенең рәхим шәфкатен күрсәтәчәк дип өметләнәбез икән, Аллаһ Субхана Тәгалә әнә минди мәзан гинда занни габди. Ягъни мин шушы үземнең колым минем турыда ничек уйлый, мин шундый булып булачакмын. Кабергә төшкәч тә, кыямәт көнендә дә мин шундый булачакмын, ди. Аллаһ Тәгалә турында хәерлесен генә уйларга. Аллаһ Тәгалә онытмый безне. Аллаһ Субхана Тәгалә безне һәрвакытта да истә тота. Һәрвакытта да күреп тора, Әл-Басир. Һәрвакытта да сөйләгән сүзләребезне ишетеп тора, Әс-Сәмиг. Һәрвакытта да Аллаһ Субхана Тәгалә тәүбә капкасын ачып тора, Әт-Тәввабур Рахим. Һәрвакытта да бер туктаусыз, Кулле яумин һуа фи шәън. Көн саен, көн саен сине ризыкландырып тора. Һәр көнне сиңа армый, талмый ризыгыңны бирә. Ризык сулыштан башлана. Сулышны алабыз, чыгарабыз, алабыз, чыгарабыз. Ризык. Ашыйбыз, тышка чыгабыз. Ризык. Ашавыбыз. Су эчәбез, ризык. Сәламәтлегебез, ризык. Булган малыбыз, ризык. Шушы дөньяда яшәвебез Аллаһ Тәгаләнең ризыгыннан. Әгәр дә шуны аңлап, шушынарга шөкерана кылабыз икән, Аллаһ Субхана Тәгалә бер туктаусыз безгә шушының кадәрәк үзенең нигъмәтләрен биреп тора. Без көненә биш тапкыр гына түгел, Рәҗәб айларында бигрәк тә бер туктаусыз җавап бирергә тиешле. Я Раббым, риза бул миннән. Я Раббым, атлаган адымнарымнан риза бул, сөйләгән сүзләремнән риза бул, кылган гамәлләремнән риза бул дип йөрсәк, иншаллаһ Тәгалә, мин ди Аллаһ Субхана Тәгалә минем кулым минем турыда шушындый хәердә булса, мин дә аның турында хәерле фикердә булам. Фәзкуруни әзкуркум. Минем турыда мине зикр итегез, мин дә сезне зикр итәм, ди. Хәерлесен уйлагыз, зикр кылыгыз. Вашкуру ли, шөкрана кылыгыз бер туктаусыз. Вә лә тәкфурун. Көферлеккә төшмәгез, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрберебезгә дә көферлектән ерак булуыбызны насыйп итеп, үзенең риза булган коллары булуыбызны насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабаннар. Аллаһ.